Яхшы. 2 минут, әйме, безнең микрофонны көйләп җайлап бетерерләр. Вадим бүген үзе генә түгел безнең студиябездә, ул әле якын дусты белән, коллегасы белән килгән, Нияз Сафиуллин биредә. Нияз, таныштыр инде дустың белән әйдә. Нияз Сафиуллин, без бергә бер чорда укыдык. Шул укыганда чорда без яшьтәшләр, бер елгылар. Без шул укыган чорда танышып, менә Без радиода. Эшләү бергә шулай эшлибез инде, агылый белән тагылый, кая барсак та бер-беребезгә ярдәм итеп. Ул бит инде юлга чыгып киткәндә юлдашың үзеңнән яхшырак булсын, шуңа күрә Нияз юлдашы буларак та, теге музыкант буларак та, мине ярты сүздән аңлаучы буларак та шул ди. Менә. Гомумән, Вадим, ничегрәк соң хәлләр? Пандемия әле безнең дәвам итә. Инде үзизоляция чорыннан без чыктык, Аллага шөкер. Шушы сорауны һәрбер артистка бирәм, чөнки иң зыян килгән өлкә ул, әлбәттә, шоу-бизнес, әйме? Артистларга зыян килде, килмәде түгел. Ничек соң? Син ничек үттең? Гаиләгез белән гомумән ничек үтә алдыгыз, чыктыгыз? Нәрсә дип әйтим, хәзер ул мин артык бик нитмәдем, борчылмадым да, кайгырмадым да, игътибар да итмәдем теге. Шулай булырга тиеш булгандыр дип кенә кабул иттем. Но эш инде, әлбәттә, башка вакытлардагы шикелле алай күп булмады. Но мин барыбер пандемия вакытында тик утырмадым. Башка эш әллә? Юк, мин башка эш түгел. Юк, без Вадимны беләбез, син җәй көне басуда эшлисең. Басуда да. Эшләдеңме? Юк. Изоляция безнең җәйгә, җәйге чорга туры килде. Апрельдә башланды инде ул. Менә башлангач ук теге артистларның тормышында барыбер дә күп артистларның тормышын яңартып җибәрде, әйме, менә бу пандемия. Яңа һөнәрләр үзләштерделәр, синең андый хыялларың Миңа булмадымы? бик күп инде әле һаман да әйтәләр, әйдә тегене сатырга, әйдә моны сатырга дим, теге порошок сата башлады инде. Мин порошок сатканчы лучше тракторда эшлим андый. Миннән чыкмый ул порошок сатулар. Менә хәзер микрофоннарга тикшереп карыйбыз. Эшлиме? Эшләм. Ишетелә. Вадимга анысын тутырабыз, бүген сәхнәгә озатабыз. Вадим, сәхнәгә мен. Ә бүген искиткеч матур җырлар аңа бүләк итәчәксең, безгә генә түгел. Мин күрмим. Тыңлаучыларыбызга да. Иң төп тамашачы бездер инде ул, әйме? Ә тыңлаучылар ул инде. Нинди җырдан башларбыз икән? Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып дип. Гармун янәшә. Җырлап җибәрик инде. Бу гармунчы янәшә. Урман бар, күренә. Режиссер киттекме? Киттек, алайса урманнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Урамнар буйлатып. Урман түгел, урман. Урманга иртә. Иртәрәк анда кар уже. Кар, әйе. Киттек, Вадимны тыңлыйбыз, аннан әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Уралган авыл кичке рәхәткә керәсе килми, нинди күңелле. Өздереп уйный гармуннарыбыз, гөрли урамнар бәйрәм шикелле. Булды бар иде андый вакытлар, эх, сагындыра калды шул йөрәк. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Без ишетеләбез микән? Тик урамнарда тар иде безгә, тик ятуларны белмәдек бер дә. Узган чагында гармуннар белән кызлар күзләре алмады бездән. Булды бар иде андый вакытлар, эх, сагындыра калды шул йөрәк. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Бу җырның авторлары Айдар Минхаҗев белән Айдар Тимербаев. Искә төшереп үзләре шулай. Баянда Нияз Сафиуллин. Төшләргә керә капка төпләре, кышын тын яуган кар бөртекләре. Куркытмадылар хәтта салкыннар, кулдан төшмәде бер дә гармуннар. Булды бар иде андый вакытлар, эх, сагындыра Калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Рәхмәт. Рәхмәт. Үзеңә дә бик зур. Вадим, беләсеңме, сине көткәннәр. Без генә түгел, безнең көтүебезне син инде беләсең, әйбәт. Тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз да сине бик зарыгып көткән. Монда инде безнең хәзер WhatsApp-ларыбыз, порталларыбыз гомумән тын тормый. Инстаграмда туры трансляцияне онлайн концертны берничә миллион кеше карый монда, әйме? Шуңа хәтле дә, шуңа хәтле. Бөтенесе исәнмесез, мин яраткан җырчым диләр, афәрин, матур җырлыйсың дип, шундый күп матур Рәхмәт, рәхмәт. Әле менә безнең бер даими тыңлаучыбыз бар, яшь кенә егет, әйме, беләсең, яшь кенә егет тә сине яратып тыңлый икән. Хәерле көн, исәнмесез, диелгән хөрмәтле Вадим абый Захаров. Дип башлана әлеге хат. Теге утренняя почтада шикелле күренә, әйме? Вадим абый, сезгә чын күңелдән телим иҗади уңышлар, ак бәхетләр, озын гомер, сезгә озын гомер теләгәндә амин диеп торсын фәрештәләр. Сезнең иҗатыгызны яратабыз, сезне ихтирам белән хөрмәт итәбез. Иң озын, озак еллар халыкны сөендереп торырга язсын. Искиткеч матур җырлар һәм моңлы концертлар белән зур хөрмәт белән Алексеев Владиктан, дустыгыз диелгән Яр Чаллыдан. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Синең теге керәшеннәр милләтеннән ни ахрысы килеп ирешкән бу смс хәбәр. Рәхмәт яусын. Гомумән, Вадим монда көткәннәр, бик күп кенә хәбәрләр килгән, ниһаять, Вадим килде дигәннәр, име? Кызыклы гына сораулар да биргәннәр, үзеңә генә, колагыңа гына пышылдый торган сораулар да бар монда, име? Ябыгу не ту темасы булса, вообще язып ятмас, ятмагыз. Бүтән, менә шундый кызыклы берәр сорау булса, главный шул не, уже туйдырды теге ябыккач әле, янды сораулар кирәк. Ул сорауга ачыклык кертмибезме? Юк, юк. Ә син теге менә хәзер күп кенә артистлар шул ук диетага утырды бит инде, дөрес туклану, порошоклар, химикатлар үзең әйтмешли. Бәлки кереп карарга да Юк, кирәк түгел. Барып чыкмый. Менә мин мәсәлән нәрсәгә яратмыйм шушы сетевой компанияләрне дип әйтим, чөнки күрмим мин аның азагын. Күрмим мин аның теге финал өлешен, әйбәт. Мин дә күрмим аны. Хәзер бит инде шул шуны рекламировать иткән, әйдә мин дә ябыктым дигән кешеләр яңадан тазарып беттеләр бит инде. Шуны әйтәм, бәлки аларның тазарла, аларның, белмим, күләмнәре җитеп тә бетмидер. Бәлки синдә кирәктер бу порошокларны күрсәтергә. Шуннан соң безнең ише ябык кызлар да ышана башлар шушы көчкә. Юк, әйме? Юк, мин үземне нормаль кеше дип саный башладым. Без дә саныйбыз, Вадим. Вадим, яңа елга кадәр гомумән ничә генә көн калып бара? Ике атнадан да, ике атна тирәсе инде, әйме? Планнар бармы? Гомумән яңа елны көтәсеңме? Бу елны бик күпләре инде кайчан көтә дип көтәләр. Синең ничегрәк фикерең моңа? Мин бу елны инде тизрәк шушы килеш хәере белән узып китсен иде дип көтәм. Бик авыр булды, чыннан да теге ел башыннан ук инде мин аны бик ни каршыламаган идем, ни үземнең күңел халәтем буенча да, шуңа күрә быел тизрәк безне хәере белән инде бу чирләр урап узып, ни матур гына узып китсен киләсе елны. Инде куанычлы ел дип шулай итеп көтеп алып шулай ни Без булсын. Өметләр бар. Без бу урында амин дияргә тиеш. Әйе. 21 елга зур өметләр. Гомумән 21 елга планнар бармы соң? Әлегә. План корып, хыяллар бар, планнар юк. План корсам, минем планнар тормышка ашмый. Шуңа күрә мин план корырга яратмыйм. Мин яшим. Менә бит әле Алина синең белән дә сөйләшеп тордык менә. Әйе. Бүгенгә бер план ни иде безнең план монда килергә. Уже үзгәреп куелган мөмкин менә ничектер. Менә шуңа Шуңа күрә күрә онлайн концертның вакыты әзрәк кенә күчерелде. Ләкин безнең тыңлаучыларга чынлап та ничәдә чыгыш ясау мөһим түгел, иң мөһиме Вадимның радиодан чыгыш ясавы, әйме? Вадим, моңлы җырлар белән сөендерүебезне дәвам итәбез. Бүген гомумән иске җырлар да яңгырар, әйбәт, яңа җырлар да әле бәлки күңел радиосында ишетелмәгән җырлар да булыр. Алла булса була, була, әлбәттә була. Буламы? Халык җырлар да шулай ук булачак. Халык җырларны әле мин баянчы дияр. Баянчы бар. Әйдә, киләсе җырга күчик инде. Вадим килгәч аны җырлатыйк инде күбрәк, әйме, Әлбәттә, сөйләткәнче. әлбәттә. Шул ниләрдә нәрсә безнең авылда җырланган шул токмакларны җырлыйк микән башта? Әйдә, токмак җырлыйк. Әйдә, Моны инде берничә җырчы җырлаган, мин моның тарихын, конечно, сөйли башласам озакка китә инде. Ике сүз белән. Сөйләп уздырга бу җырның тарихын. Так, менә безнең күрше авыл, безнең әти әтиләр туган авыл инде кызганычка каршы ул авыл хәзер юк. Беткән авыллар исәбендә. Без шул авылга, хәтерлим әле мин, ул авыл гөрләп яшәгән вакытларын көтү көтәргә төшәдер идек. Көтү Шул авылга кереп китәрәк бер елга бар иде, көтүне шунда куып китәк тә һәм ишетәм, авыл башыннан беренче йорттан шуның хәтле матур иттереп гармунда уйный берәү инде. Шул теге миңа ул вакытта бер 12, 13 ми яшь булгандыр инде күрәсең. Хәзер әй әйтәм әйтим әле, бездән анда шул Катаржан юллары дип әйтә, Катерина юллары шулай борылып менәсе иде. Чыннан да капка төбендә өч бабай тезелешеп утырган, өчесе дә шуның берсен өздереп гармунда уйный, калган икесе кушылып җырлый. Бабай дигәннәрем инде ул вакытта аларга шул 50 яшь тирәсе булгандыр. Ул бит элекке 50 яшьтәге кешеләр карт күренәләр иде. Хәзер генә яшь бит инде. Каршыларында өч литрлы банкалар бушап киләдер. Монысын әйтергә ярый микән? Әйттем бит инде. Мин шулай әйткәч әйтергә ярый микән дим инде шулай. Өздереп уйный инде, калган икесе кушылып җырлый, но шуның хәтле матур җырлыйлар. Бер сүзләре дә аңлашылмый нәрсә турында җырларына. Нәвә, сәвә, ләе, мәләе дип куялар инде шул хәтле. Аннары менә берсесе шол дип куя. Шул дигән сүз генә аңлашыла, бүтән сүз аңлашылмый. Валерий Васильевич Ширыков дус малайга сөйләгән идем, яздырып җибәргән миңа бер җыр. Вадим ди, менә шул дигән сүзе бар, шул түгел микән ди. Шул микән, юк микән, анысы белмим, моны кайбер җырчылар җырлаган булган, но миңа ошады бу җыр. Шуңа күрә шул түгел микән, җырлап карыйк әле, бәлки исләренә төшәр тамашачының да. Әйдә, Вадим Захар башкаруында шул! Шул дигән. Кешеләр ни бара, әй пешәнгә, әйдә без дә барыйк әле пешәнгә. Су буенда балтырган, чәчәк атмый калдырган шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Менә шул. Инде менә безгә туры килә, үзебезгә генә җырлап биергә. Француз жаулык киштә дә сатыладыр бистәдә шул. Сезнең белән күрешүләр юк диләр истә дә шул. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкә дә шул. Уракайлар урды, учылар учылап, Шүмәләләр куйды мәле биргәне. Арыстан да кер туган, бирустан да кер туган. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Җырның бу җирендә кычкырулар, сызгырулар, кул чабулар булырга тиеш. Әйдә, хөрмәтле тамашачылар, бергәләшеп. Су буенда балтырган, чәчәк атмый калдырган шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Арыстан да кер туган, минустан да кер туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкә дә шул. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкә дә шул. Менә шул инде ул, Вадим. Чынлап та шушы җыр булып чыккан ахрысы, әйеме? Шушыдыр. Әле бетмәгән микән бу бу көй? Бетмәде, өзеп куйдыгыз. Бетте. Рәхмәт, искиткеч. Ой, исәнмесез, диләр күңелдәшләр. Вадим молодец, рәхмәт аңа. Ушлар исән сау булсын, хөрмәт белән Гүзәлия апа яза безгә Казаннан. Рәхмәт яусын сезгә дә. Беләсеңме, Вадим, бер генә сорау соң түгел инде, бәйме, шушы барлык диеталарга, теге порошокларга кермә син, болай да бик матур диләр. Менә син бик яраталар. Матур кеше Африкада да матур кеше инде ул. Бөтен артистларга да мондый матур бирелмәгән сирәк. Гомумән, үз-үзеңне ярату, үзеңә карата менә шундый хөрмәт тудыру өчен нәрсә эшләргә кирәк? Һәр көндә нәрсә килеп басасыңмы көзгегә? Мин молодец, мин матур дип әйтәсеңме? Мин күбрәк үзем турында менә мин шул кайбер кеше турында күбрәк кайгырам. Шуңа күрә үземә вакыт җитеп җитми. Үземә вакыт җитеп җитсә, может, бераз тагы да матуррак, сексуальныйрак булган булыр инде. Вадим, менә кеше турында кайгырам дидең, туктагыз әле, көлешмәгез әле. Кеше турында кайгырам дидең. Нинди кеше турында кайгыртасың менә? Үземнең якыннар турында. Гаиләң. Якын, үземә. Гаилә турында кайгыртырга кирәк. Менә Гомумән үземә якын булган кешеләр турында. Менә бүген мин сезне кайгыртып килдем. Күңел радиосына. Мин яратам. Нәрсә әйтәсең килә, бүгенге көндә кеше турында кайгырту бик кирәкле эш түгел бит ул. Якыннарың турында, я калганнар шул бит бигрәк теге рәхмәтсез эш дип әйтәләр бит. Ну, беләм дә, но шулай да яхшы кешеләр бар, яхшы кешеләр күп. Кул сузучылар күп, шуңа күрә. Әйдәгез шушы урында алкышлар бирик әле, чөнки без яхшы кешеләр һәм Вадим Исәннәрмесез, матур җырлы ирләр шундый була, нормальный, хорошего должно быть много. Исәнлек, уңышлар телим дип Гөлфия апа язган. Менә бит. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Чынлап та яраталар инде шундый. Яраталар. Гомумән, ул бит күңелең чиста булса, инде синең күңелең өчен яраталар, Вадим, җырларың өчен. Һәм менә әле баянчыга да бер комплимент ясаганнар, бик матур уйный баянчы да, хәерле көннәр диләр. Ә баянга гына берәр халык җыры бәлки башкармассыз микән диләр. Сагынып та килдем. Җырлыйбыз, җырлыйбыз. Җырлыйсыз, бик яхшы. Димәк, булачак дип әйтәбез сезгә, баянга да халык җыры яңгыраячак. Без хәзер бүленеп алабыз кыска вакытлы рекламага. Соңыннан шундук без Вадим Захаровның яңа җырын тыңлап узачакбыз. Үткәннәргә тимәгез дип атала ул безнең яңа җыр рубрикасы кысаларында. Аны мин җырларга тиешме или? Юк, юк, ул яңгыраячак радиода. Всё, аңлашылды, рәхмәт. Язма вариантын тыңлаячакбыз, соңыннан сән без онлайн концертыбызны дәвам итәрбез. Так, башыңа бәрәсең соң син? Бит миңа уже җибәрдең, үткәннәргә тимәгез. Э, аңладым, юк, ничек башыңа бәрәсең дип әйтеп. Сүгенмәдең микән? Вадим, спой, пожалуйста. Прямой эфир. Орала бугазаптан или кәкүк? Ладно. Орала бугазаптан. Кәкүк не хочешь? Кәкүкне мин дә минем сокысы юк, братан. Кара, монда күпме сораулар килгән, мин берсен Кино монда бармы соң синең? Бар монда. Ә юк, монда юк бит ул. Хәния апаның Орала бугазаптан. Сез дә җырлыйсыз диләр әле монда, матур җырлыйлар. Менә сез дә җырлыйсызмыни? Нет, зайди скинем Орала. Не җырлый ул. Матур җырлый дигәннәр. Молодец дигәннәр. Мин монда укып бетерә алмыйм инде, гафу Инстаграмга итәрсез. подписываться итсеннәр миңа. Озын керәшен киен сузан. Сылтамалары кирәк. Әйе, шуны карагыз. Вадим, ул сүзен әйтмә инде бүтән эфирдан. Яра, яра, мин прямой эфирда мин. Куркып җибәрде. Юк, нәрсә булган ди? Күңел бит инде тәгәррәк цензура бар инде. Ә. Күңелгә тиергә может. Ну, это сейчас әйтмәйм. Нет, это классное слово, ничего не говорю. Аны радиодан ишетү белән шундук теге радионың тавышын да катырак ачып куярга могут. Сразу это цепляет, сразу, о, шундый сүз, о, күңелдән яңгырады менә. Нинди җыр? Орала бугазаптан Хәния дә җыр. Хани анда бер язылган поиск поисктан карасаң, Поисктан. Хания Хания җыры минус модуляция дигән. Бу менә менә бу җыр әйбәт җырмы? Безне сакла, юлышты. Карагызлар, бу прямой эфирны сохранить иткәндә моның комментарийлары сохраниться ителми бит, димме? Шуны кабыз. Юк, юк, үткәнне димәгез, үткәнне димәгез. Үземнеке бит алар бары да, һәрберсе якын минем җаныма. Ораланы Юк, юк, үткәнне димәгез, үткәннәрне күрмәгез. Үземнеке бит. Куйдыгызмы әле? Ораланы җырлыйбыз, да ведь? Орала бугазаптан. Әйе. Исеме ничек? Искусственный ясалма чыршы. Ә тегенең эше күп аның. Җибәрән артына куела. Кәкүк балалары. Шуңа күрә. Гүзәл яза, мин подписана Вадимга. Вот Хания дигән. Ага. Хания апа белән дип мин аны Хания апа исән вакытта 2016 елда сорадым. Җырны мәйтәм Хания апа үзе язган җыр бит ул, аның көен дә сүзләрен дә. Мәйтәм җырлыйм әле дип җырладым да, аны хәзер анда кем генә җырламый уже. Барыгызга да бик зур рәхмәт, безнең белән булдыгыз, а? Бумы? Юк, арала бу газаптан. Арала бу газаптан дип атала. Подписываться итәсең, я. Хания апа башкаруында юк ул. Мин аны радиода фонд, алтын фондыннан алып бирделәр. Бу Газинур Фарукшин белән җырлыйлар. концертный аппаратура кебек бара бу. Конечно. Ой, не, за что ты хотел? Безнең белән булыгыз, без әз генә монда кыска вакытлы реклама, шуңа күрә Әле хәр антракт була скоро. антракт, антракт вакытында без дә чыгып керәбез. Зарядка күп ачты. А чё, у меня монда телефон алып Вазифа. куйсам, бит сине зарядник тагарга була. Зарядник үзең белән. Бармы зарядник? Ничә процент яме? Анар куеп булмый бит болай. Тормый. Вертикаль, ай, горизонтально поставишь. Озак ачты инде. Болай да җитә миңа. Вадим сәлам әйт инде медикларга диләр. Барысына да сәлам. Вадим вообще яраталар. Ой, вообще. Концертка гына килмиләр, яраталар да. Это просто не концерт, это халыкчан. Әйдәгез әле. Не хочется? Гөлшатны туган көненә котларга диләр. Гөлшат, Гөлшатның туган көне белән котлыйм. Гөл Бөтен бөтен кешене котлыйбыз. С днем рождения. Исәнлек саулыклар. Рәхмәт. Алмаз югалмады, ике алмаз да эшли, бер алмаз югалды диләр. Нигә, нигә? Ничек Вообще. Күңел радиосында яңа җыр. Дәвам итә. Онлайн концертыбыз безнең дәвам итә. Студиябезнең кунагы, яраткан, популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров. Вадим, ничек синең хәлләр? Аллага шөкер, рәхмәт. Әле менә яңа җырны тыңлап уздык. Бер ике сүз шушы Бу җыр җыр турында. безнең Гөлчәчәк Садретдинова сүзләренә Айдар абый Тимербаев язган яңа җыр әле. Әле мин шуңа күрә шуны сорадым, әйтәм, үзеңә җырлыйсыңмы или записын куябыз дип сүзләрен дә белеп белеп бетермим шуңа күрә. Миңа калса, уңышлы җыр булырга ашыгам. Уңышлы җырдыр. Бүгеннән яңа җыр сәхифәсендә әле аны 15 көн дәверендә безнең тыңлаучыларыбыз ишетә алачак Күңел радиосы ешлыкларына. Рәхмәт. Ә без исә онлайн концертыбызны дәвам итәбез. Вадим бүген искиткеч матур җырларын алып килгән. Монда инде таныш булган җырлар әйбәт. Кемдер өчен яңа булыр, кемдер өчен инде күптән көтелгән җырлар да яңгырар. Менә киләсе җырга тукталыйк әле. Бүген бу җырны Хания ападан инде борылып ятсын мәрхүмкәем. Хания апа исән вакыттан ук үзенең рөхсәтен алган идем. Җырла, рәхәтләнеп җырла, энем дигән иде. Хәзер генә инде берничә артист җырлый башлаган, шулай. Шушы җырнымыни? Әйе. Кемнәр җырлый? Нинди җыр соң? И без Илсөя җырлый, аннары Гүзәл Әхмәтова җырлый. Илсөя дуэтта җырлый, шушы җырмы инде ул? Әйе. Шуңа күрә инде, ну, 2016 елда ук сорап без яздырган идек. Ну, җырны ул җырланырга тиеш, әлбәттә. Кем җырлаганда тамашачы бит инде ул һәр кешенең үзенең тамашачысы, үзен яраткан, шуңа күрә. Монда гаеп, бер кешедә дә гаеп юктыр дип саныйм. Бүген исә күп кенә сораулар буенча Вадим башкаруында без әлеге җырны ишетәчәкбез. Динар брат тагын сораган иде бу җырны, чыннан да ул аның яраткан җыры. Без җырлыйбыз. Арала бу газаптан дигән. Бераз моңсурак, әз генә уйланып утыра торган җырларыбызның берсе. Nazlı karaşlarını bilen Zinhar söğüp karama Varalım yanlarına Okun var bir tarada Niye iyilik görmedim Bilmedim, bit bilmedim. Bu varım, yağmalı nazlı yarım. Sinesiyem ming'a gazap, o'zingda bitmesin. Ayrılıp gittiler, hilesine köpesin. Diğerlik gülmedim, bilmedim bitmedim. Bu dünyada sen varım, yağmurlu nazlı yarım. Kavuşurga mümkün tügül, şanlarını yalnızlıkta. Yarattın şarasında, aralamı gazlıkta. Diğerlik gülmedi, bilmedim bitmedim. Bu dünyada sen varım, yağmalı nazlı yarım. Diğerlik gülmedim, bilmedim bitmedim. Bu dünyada sen varım, yağmalı nazlı yarım. Bu dünyada sen varım, yağmalı nazlı yarım. Yağmalı nazlı yarım. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Искиткеч. Бигрәк моңлы, матур җыр. Үзәкләр Йоклап китмәдегезме? Безнең күңелдәшләргә бик ошатты бу җырны. Чыннан да искиткеч матур җырлый дип Сәрия апа яза әле шулай ук. Сәлам әйтик, әйме Сәрия апага да. Бигрәк моңлы җырлый Вадим диләр. Моңлы, матур җыр чыннан да үзәкләргә үтеп керә тора. Без кыска кына менә хәзер реклама ясап алабыз, әйме? Онлайн концертның безнең спонсоры бар, ул да исә Улыбка җаваплылыгы чикле җәмгыять, Улыбка стоматологиясе. Сыйфатлы дәвалану арзан бәяләрдән. Каршылыклар бар, белгечләр белән киңәшләшү кирәк. Менә төш темасына кереп киткәнбез икән, әйме? Вадим, ничегрәк мондый курку хис итмисең инде? Минем Стоматология дигәч шундук теге кемдер жуйды куя минем иң курыккан әйбер инә менә бу теге шул именно врачлар Тешкә кабул керүме? итә. Бу любой җиргә. Канамы? Әй, менә шул инә белән тәнне мин шуның хәтле чувствительный кеше теге русча. Юк, ә сиңа карагач бер дә болай дип әйтеп Мин булмый, әйме? шуның хәтле иң курыккан әйбер менә шул. Инә белән менә шул тәнне мин авырт Ә Мин авыртсам бик каты авыртам, авыртмасам бөтенләй авыртмыйм. Шуңа күрә Тагын нәрсәдән куркасың, Вадим? биеклектән куркам. Бүтән Тагын. якын, ну, монысы инде нигә кермидер, но тагын нәрсәдән куркам. Бүтән белмим. Тычканнардан, караңгыдан. Андреасдан куркам инде. Куркасыңмы? Син бит ул буласың. Караңгыдан түгел инде, ну. Куркырга мөмкинсең. Менә шул тураккан менә шундый кечкенә генә шундый Ә теге була бит капканга тумаклар сездә ничек әйтә? Кумак диләрме, крыса диләрме? Күсе. Күсе, күсе кумакка Уф, мин вообще. Күсе капканга килеп эләксә аны теге ачып Ой, ала мин аласың. юк, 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 алмыйм. Юкмы? Юк, юк. Менә шундый ул теге читтән генә зур кебек күренә, ә йөрәгемдән кечкенә генә. Шуннан йөрәк. Вадим Захаров бүген бездә кунакта. Вадим, гаилә турында бераз гына сөйләшеп алдык. Ничек хәлләрең, кызларың үсәме, Аллага шөкерме? Аллага шөкер, олы кызыбыз Ульяна 9 яшь тулды. 9 классны 9 яшь, 3 класста укый. Мәктәпкә шуның хәтле яратып йөри. Ну, бергә йөрибез инде. Дәресләрне бергә үтәсезме соң? Лариса белән әзерләп дәресләрен, татар телен укулар минем белән әзрәк. Но булышкан кешеләр дә бар. Укытучыларга да шалтыраткан кешеләр бар. Шуңа күрә бик авыр программа. Балаларда безнең без бөтенләй шундый чәчәк кебек чәчәк эчендә үскәнбез икән дип уйлыйм инде мин мәктәптә укыганда да. Әйтәм, үзебез дә кайбер әйберне белмибез, шуңа күрә мөрәҗәгать итәргә туры килә белгечләргә. Кечкенә кызыбызга 2 яшь ярым була, Алла бирсә. Ансының олысының исеме Ульяна, кечкенәсенеке Ильяна. Бер хәрефен алыштырып та, зурысы кечкенәсен бирүче. Артык башатып тормаган. Шуңа күрә ансы инде өйдә. Ансы анысына ничә яшь? 2 яшь ярым. 2 яшь ярым. Димәк, балалар бакчасына тизрәк тиздән барачак. Әй, Алла бирсен. Хәзер менә балалар бакчасына барыр идең дә, бер атна йөриләр, ике атна тагын өйдә утыра кирәк. Шуңа күрә, шуңа күрә мин инде үз чиратымда мәйтәм, ничек тә семьяны тәэмин итәргә тырышырмын, мәйтәм, шул балалар белән генә булды инде. Хатынга да шуңа күрә. Вадим, менә гадәттә татар халкына гына түгел инде ул, бөтен кешедә бар инде ул шундый чир, әйме? Башта кайчан кияүгә чыгасың, өйләнәсең дип сорыйлар, әйме? Өйләнешкәч кайчан бәби алып кайтасыз дип, беренчесен, икенчесен кайткач, кайчан өченчесенә, дүртенчесенә баралар дип сорыйлар, әйме? Шуны сорауны бирик, баналь булсын, әйме? Нинди сорау? Малай артыннан кайчан? Салават абый бер концертта әйтте, рәтең булса алып кайтасың дип. Нәрсә дип? Рәтең булса алып кайтасың. Аны бит бездә нигә тормый бит инде ул. Тормыш ничек була инде ул. Анысы шулай, ләкин планда бар. Планда бар, минем әле планда бүтән икенче нәрсә теге. Нерде бар, ну кайбер әйберне сезнең радиодан сөйләргә ярамый икән, шуңа күрә әйтеп тормыйм. Антракт вакытта сөйләрсең. Әйтмим, әйтмим, анысын антракт вакытында әйтмим, значит. Димәк, планда бар, әле Вадим Захаровның әле без Алла бирсә. Әле эшлисе эшләр күп, шуңа күрә кирәк әйберләр күп, болай теге артык мохтаҗлык булмаса, аны барыбер кирәк әйберләр күп, шуңа күрә тормыш гел кирәк кирәктән генә тора. Вадим, менә тыңлаучыларыбыз хәзер кызыксына башлады, сиңа ничә яшь? Миңа болай караганда бер кырыклар, кырыклар артык дип бирәләр, но мин бик яшь. Мин әле 35-тә юк әле миңа. 35 тула миңа бер елдан. Алла бирсә. Ярты елдан мин. Ярты елдан инде. Мин туган көнне онытмагыз, 24 июнь. Аны беләбез без. Сиңа чынлап әле 35 тә юкмыни? Юк. Бигрәк яшь икәнсез бит сез, егетләр. Сөбханалла. Ярый. Димәк, дуслар, безнең әле тагын бер вакытыбыз каламы бу сәгатьтә? Бар. Алайса җырлап алыйк әйдәгез, чөнки аннан соң безнең антрактка китәсе бар. Берәр җырлыйк. Әзрәк сөйлик. Димәк, сөйле, Рената. Соран инде. Әйдә, ышан бар, гомер киңгән. Тавыш югалды диләр әле, тавыш тавыш. Семья турында сөйләшкәч, ишетелми. Ишетелми. Безнекенә ишетелә. Нәрсә җырлыйбыз? Семья турында сөйләшкәч, ышан бар, гомер иткәнгә дигән җырны җырлыйм. Матур җыр. Шулай ук Айдар Тимербаев, Гөлүсә Шахбан сүзләренә язылган. Шыгырдатма әле. Ишетеләме, языгыз әле. Не шыгырдый. Тавышын жәлләмә, яме. Иңнәреңне баса авырлык, көчең бетсә алга барырлык. Кирәксенмә чит ятлар иңе, теләк ит син бары үз тиңе. Язмыш җилләрендә сыгылсаң, ялгыш кына алынып егылсаң, кул сузма син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Язмыш җилләрендә сыгылсаң, ялгыш кына алынып егылсаң, кул сузма син үткән киткәнгә, ышан бары гомер иткәнгә. Яшьләр килсә әгәр күзеңә, ышанычың бетсә үзеңә, бушатма күңелең ятларга, үз тиңеңә әйбәтсен сакларга. Язмыш җилләрендә сыгылсаң, ялгыш кына абынып егылсаң, кул сузма син үткән киткәнгә, ышан бары кешесәгез, кызлар, сезгә рәхмәт телим. Барлык тамашачыларга, барлык халыкка шуны теләрем. Вадим Захаров бүген бездә кунакта. Алкышларыгыз, хәтерләмәгез. Бу җырны чынлап та язды. Һәм менә иң кызык вакытта алар шулай реклама бүләме, нәрсәме, ничә яшь дигәндә безнең тавыш югалган бөтенесе. Ничә яшь, ничә яшь, ничә яшь дип башладылар. Ишетмәдек дип, анарысын җавап бирешләр булды. Чыннан да 34 яшь, 35 тула инде тиздән. Алла бирсә. Алла бирсә. 34 туламы, 35 туламы? 35. 35 тула. Юбилейме? Димәк, әле юбилейлардан бүләк итәсез бар икән әле, Алла бирсә. 21 елда туа бит инде, әйме? Быел түгел. Алла бирсә, 2021. Вадим, менә күп кенә артистлар ярата бит түгәрәк кенә юбилейларны, ниндидер бер грандиоз чара Әйе, оештырып. концерт мәсәлән. Мин андый әйберләрне уйлап тормыйм, юбилеймы, юбилей түгелме. Мин аны кирәк икән, мин аны күп оештырдым инде ул әйберләрне. Шулай ук теге исем бирелгәч тә авылда мин кайтып, бөтен коллегалар бик күп кайткан анда 3000-4000 меңгә якын тамашачы Ә син килгән. бит әле җәй көне туган көнең, бәлки ниндидер теге Захаров фест оештырыргадыр. Әйе, әйе, әйе. Күз күрер, исәнлек кирәк. Менә бу шушы нигъмәт нәрсәләрне дип әйтим инде. Әйбәт кенә уздырып җибәрик. Шуннан Аңа соң бит әле теге вакыт та түгел, финанс та түгел, аңа бит әле дәрт дәрман да кирәк. Аңа оештыру эше аның бик авыр. Аның чыгып җырлау сәхнәгә бер нәрсә түгел теге. Килгән кунагыңа да каршылау бер түгел. Өстәлен дә әзерләп була дигән дә сый хөрмәте, но менә шул оештыру эшләре генә ни түгел. Әле Булыр, Алла бирсә. булыр дием. Булыр, Булмас шулай да дигән. булыр. Һәм менә сорау да биргәннәр иде, минем сорауга ник җавап бирмисез дип тә язганнар, үпкәли күрмәгез. Лениногорскида сезне ничек тыңлап була дип язганнар иде. Әлегә Күңел радиосы Лениногорск якларында бары тик онлайн рәвештә генә тыңларга була. Күңел радио нокта ру сайты аша. Яисә Инстаграмда менә мәсәлән, хәзер Я егетләр, антрактка бүленәбез. Әйдәгез. Гадәттә Вадим Захаров антрактка киткәч нәрсә эшли менә концерт вакытында? Шундый бер сорау килгән. Кемдер йоклап алырга өлгерәме, кемдер капельницалар куеп алырга өлгерә, хәтерләсәгез, Фирдүс шулай бер теге видеолар куеп алган иде берничә ел элек. Мин андый ниләр кадатып ни тормыйм инде. Кемдер тиз генә душка кереп чыга. Кизәнеп ала. Мин инде нәрсә, анда әле бит ул антрактта ял итәсең дигән сүз түгел. Юк. Бер кеше керә, икенчесе керә. Вадим анда оператор килеп җитәргә может. Вадим бөтенесе тәртипме, диме. Сорау бирә бирә ул шулай узып китә ул 15-20 минут вакыт анда инде. Безнеке дә бик тиз узып китәр, 15 минутлык тәнәфес. Безгә язалар менә баянистның исеме сорагансыз, Нияз. Менә моны ничек сохранить итеп була икән? Баянистның исеме дә матур. Оялчан диләр Вадимны. И, бәхетле булсыннар. Вадим оялы. Ярый, әлегә без бүленәбез, күңелдәшләр Завершаешь? антрактка яңадан А? При завершении сохраняется. Безнең антракт башланды. Икенче өлешне яңадан куям кадерле дуслар. Так, завершить. Помолчишь, пожалуйста, я Завершить видео. Завершить видео.